Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taolaga har bir shahomat sanalarimiz, aning elchisi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yurak turlarimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz erisha kursin muhtaram qardoshlar. Alloh taola bizni yo'qdan bor etib rizqlantiruvchi, bizni baxtli etuvchi, hamdaki bizni jannatli etuvchi, Alloh subhanahu va taola beruvchi da, oluvchi da, ham biz aning yonidan aylanib qaytuvchi da. Alloh taolaga har barcha muhtaram qardoshlar duolarimiz erishib bizning Alloh taola bizga xayrliklarini nasib eta ko'rsa edi. Alloh taola bizga dunyolikda dunyo baxti, oxiratda oxirat baxtlari nasib etsa edi. Muhtaram qardoshlar, endi bugun сөйләшеп bitasi sözimiz bo'lar Alloh bersa, shu izgi amallar turында ham гомумән amal qilу turында. Dinimizda amal qilу turында. Sahabeler radıyallahu anhum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına kelib сорый торган булганнар. Мәсәлән, Муаз ибн Джабал радıyallahu anhu kelib әйткән: "Я Расулаллах, әхбирни би'амалин юдхилунил җанна" дигән. Яңа хәбәр ит әле берәр гамәл турында ди. Җәннәткә мине кертә торган ди. Алар келib үзләре сорый торган булганнар, бер изге эш, изге гамәл әйт әле, кылыйм, эшлим әле, җәннәткә керәсем килә. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу бер караганда гаҗәп сүз түгел бу. Килгәндә дә сораганнар, җәннәткә кертә торган берәр эшне күрсәт әле дип сораганнар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән. Ул гына түгел, бик күп хадисләр шулай башлана. Дулни аля гамалин, миңа бер гамәлне күрсәт әле, мәсәлән, шундый сүзләр бар, һәм башкасы. Бу нәрсә дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр? Сахабалар беренчедән радıyallahu анхум җәннәткә керергә теләгәннәр. Алар җәннәткә керү теләкләре көчле булган. Бүгенге көндә мөселманнарның җәннәткә керү теләге көчлеме, юкмы? Юк шул. Юк шул. Без инде хыялланып утырабыз, җәннәткә керсәң әйбәт булыр иде. Анда күз алдына китерәбез хур кызларыннан да ашамлыкларны, ниләрне. Ләкин җәннәткә керү теләге түгел бу. Бу хыял. Фантазия. Әмма керү теләге ул икенче төрле була. Мәсәлән, кешенең бар машина алу теләге. Ул нишли? Акча җыя. Кредит ала. Бурыч калып тора кешедән, шулай бит. Ул нәрсәдер эшләргә тырыша. Хәтта машина йөртергә теләгән яшьләр дә ишек алдында торган бер шестерканы урлыйлар. Алар да иләрендә утырмыйлар, безгә качан машина алып килеп бирерләр икән дип. Алар да кич белән план кырып машинаны урлыйлар, хәрәкәт кылалар. Чөнки аларның бар теләкләре. Теләкләре бар. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, җәннәткә керергә теләгән кешенең дә теләге бар икән, хәрәкәте булырга тиеш. Һәм ул моның ысулын, юлларын эзләргә тиеш. Нәрсә мине җәннәткә алып керә ала? Сахабалар, алар җәннәтне үзләренең максатлары итеп куйганнар. Аларның максатлары яхшы яшәү түгел, бай булу түгел. Анда иләнү, кияүгә чыгу түгел. Ул максат түгел. Ул дөньядагы көн күреш. Яшәр өчен кирәк булган әйберләр алар. Алар максат түгел. Зур бер максат ул җәннәткә керү. Менә шушы җәннәткә керер өчен байлык кирәк булса, алар байыганнар. Җәннәткә керү өчен иләнергә кирәк булса, алар иләнгәннәр. Җәннәткә керү өчен сугышырга кирәк булса, сугышканнар. Җәннәткә керү өчен ашарга кирәк булса, ашаганнар. Аштырырга кирәк булса, аштырганнар. Аларның көн күрешләре ул җәннәткә керү теләгеннән барлыкка килгән. Безнең көн күрешебез нәфис теләге белән барлыкка килә. Ягъни без хайван кебек. Ашыйсы килсә ашыйбыз без. Бу ризык мине җәннәткә кертәме, юкмы дип уйламыйбыз, ашыйсы килсә ашыйбыз без. Кием кигән вакытта бу кием
Җәннәткә кертәме мени дип уйламыйбыз. Без уйлыйбыз, җылытамы, юкмы, моднымы, юкмы, бәясе нинди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, сахабалар белән безнең аермабыз бик зур. Тышкы яктан без алар эшләгән эшне эшләсәк тә, эчке яктан безнең аерма бик зур. Шуның өчен җәннәткә керергә теләгән кеше, ул җәннәткә керерлек, алып керерлек гамәл кылырга тиеш. Һәм шушы гамәлне эзләргә тиеш. Белмәсә сорарга тиеш. Шуңа күрә алар килеп сораганнар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне. Җәннәткә кертә торган берәр гамәлне күрсәт әле. Бүген хәзрәтләр фактически, урысча әйтеп әйтсәк, эшсез утыралар. Бүген хәзрәтләр. Бүген хәзрәтләрнең эше юк. Эше бар, теге документ эшләре буенча чавып бирү, коммуналь услугага түләү, тегесе монсы, садака санау, теге, ящикларга салган садаканы дип әйтик инде. Җитәме, юкмы икәнен шулай бит планлаштыру. Мин андый эш турында әйтмим. Мин әйтәм, шулай бит дини эш турында. Алар эшсез бүген. Дини яктан карасак әгәрдә. Берәрсе үлсә, хәзрәт кирәк шулай бит инде. Бала туса, хәзрәт кирәк була инде. Никах укыса инде кирәк булырга мөмкин хәзрәт. Анда да хәзрәтне эзләмиләр. Никах укыганда шоумен кирәк. Шоумен. Теге алып та барсын, бийсен дә, җырласын да шулай бит, килтерсен дә, ышамаган сүз дә әйтмәсен, шулай бит инде теге шытырган матур сүз генә сөйләп утырсын. Берсендә миңа шулай диләр, бу хәзрәт безгә дә бирәле ди, үзең мине чакырдылар да инде, мин бара алмыйм дигәч, бирәле ди теге ди, башка хәзрәтләрнең номерын ди. Юк, теге иретә торган хәзрәтләр кирәкми ди. Теге тамада күңел ача торган хәзрәтләр кирәк ди. Вот менә хәзрәт шуның өчен кирәк бүгенге көндә шулай. Ләкин хәзрәттән бүген килеп сораганнары юк. Хәзрәт, тормышымны менә дин кушканча яшәргә телим. Ничек кирәк була икән ул? Бу сорау юк. Җәннәткә кертә торган нинди гамәл эшләп була ди. Мондый сорау юк. Нинди зикрләр әйтим икән мин иртә кич? Мондый сорау юк. Сандый сораулар юк гомумән. Шуңа күрә бүген хәзрәтләр эшсез утыралар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм эшсез утырмаган шулай ди. Аңа килеп сораганнар. Ул гел мөселманнар арасындагы проблемаларны хәл иткән һәм шушы проблемаларга карата хәдисләр килгән, Коръән аятләре ингән. Ситуационны дип әйтик инде. Һәрбер мөхиткә, ситуациягә карата. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу инде халыкның ниятен күрсәтә. Халыкның нәрсә белән яшәгәнен. Халык нәрсә белән яши? Халык шулай бит дөнья белән яши, мөселманнарда. Инде җәннәткә керсәм керәм, инде кермәсәм юк, керербез әле, шундыйрак шулай бит. Менә тырышу дигән нәрсә юк. Тырышу дигән нәрсә юк җәннәткә керер өчен. Шуңа күрә бу сорау бик гади. Сахабыбызның биргән соравы, миңа дип берәр җәннәткә кертә торган гамәл күрсәтәл дигән. Ләкин икенче яктан караганда, бүгенге көндә ул бик җитди сорау. Чөнки ул сорау турында без бүген уйламыйбыз да, мөхтәрәм кардәшләр. Ләкин җәннәткә керер өчен нәрсәдер эшләргә кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шуны күрсәтә. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва тилкәл җәннәту аллати урифтумуха бима кунтум тәгъмалун. Бу җәннәт сезгә ди, ләкте ди, сезгә булды ди, нәрсә өчен? Кылган гамәлләрегез өчен ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсәгә җәннәтне бирде Аллаһ Тәгалә? Кылган гамәлләр өчен. Мәсәлән, нишләп монда урифтум? Варис. Варис дигән сүз бара монда, мирас дигән сүз бара. Мирас гадәттә кылган гамәл өчен ләкми. Мирас. Мәсәлән, син тудың икән шушы әтидән, ул үлгәч аның малы сиңа кала, син нинди бала булсаң да. Бер шарт белән генә инде, әгәр дә син ислам дине буенча кафир булсаң, я булмаса әтигеңне үтерсәң, аның малы сиңа ләкми. Ләкин инде син нинди бала булсаң да, калган очракта аның малы сиңа була закон буенча. Ул сине шушы малдан мәхрүм дә итә алмый хәтта, шариғат буенча. Мәсәлән, ул язып калдыра икән, 100% малымны мәчеткә мирас итәм дип язып калдыра бер кеше. Казый нишле бу очракта? Карыйда
3тән 1-ен бирә, калганын балаларына тарата. Туганнарына тарата. Гәрчә ул кешенең балаларына калдырасы килмәсә дә бу малны. Шәригать ягыннан караганда аны мәхрүм итеп булмый. Ләкин җәннәт сез мөселман булган өчен генә түгел монда бу очракта. Сезгә ул мирас булып, ягъни сезгә ул ләгәти, сезнеке була ул җәннәттә Аллаһ Тәгалә әйтә, ләкин нәрсә өчен? Бима кунтум тәгъмалун. Гамәл кылсагыз. Булай гына ләкми ди. Атадан калган мал кебек ди. Элек әйткәннәр бит шулай бит. Ата малы жәл түгел дип. Сөйләшә торган шундый сүзе бар иде аның. Ата малы, колхоз малы мал түгел, ата малы жәл түгел дип тә шулай торып та теге кушып сөйлиләр яны. Чөнки әтидән калган мал эшләп алган әйбер түгел ул. Һәм аны әрәм итәргә, шәрәм итәргә була. Ләкин бу очракта җәннәт булай гына ләкми сиңа. Әрәм мал булып. Аны эшләп алырга кирәк. Ләкин шундый хәдис бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ла ядхулу ахадукумул җанната би'амалихи." Җәннәткә сез берегез дә гамәлегез белән кирмисез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, гамәл кылсагыз җәннәт була ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, гамәл белән кирмисез ди. Булар бер-берсенә каршы килмиләр. Гамәл кылсак Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешәбез. Ягъни гамәл кылу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә сәбәп була. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте җәннәткә кирергә сәбәп була. Җәннәтне бирмиләр безнең гамәлләребезгә карата. Мәсәлән, анда моны эшләдең, менә сиңа җәннәттә бер суты җир. Алай түгел. Анда бар арадашчы шулай бит. Бу эшне эшләдең, Аллаһ Тәгаләгә бу эшең ошады, Аллаһ Тәгалә сиңа бүләк итеп җәннәт бирә. Турыдан-туры түгел бу. Ягъни син кибеткә киләсең, мәсәлән, акча тотып, ипи ничә сум? 50 сум мәсәлән. 50 сум бирәсең дә ипине аласың. Монда сиңа бирәләр, саталар аны. Кибеттә торса, бәя куелган булса, сатырга тиешләр. Сатмасалар, аларны штрафовать итәләр. Закон шундый. Ләкин бу очракта алай түгел. Кибеткә 50 сум тотып киләсең. Кибетче синең карый 50 сумыңны. Ипинең бәясе 50 миллион. 50 сум түгел ипинең бәясе. 50 миллион. Кибетче карый синең 50 сумыңны, сиңа карый. Ну ярар ди. Ипине бирә сиңа. Җәннәт шулай бирелә. Чөнки безнең эшләгән гамәлләребез җәннәтнең бәясенә тормыйлар алар. Шуңа күрә әйтелә, кешегә тәмух бирелә гаделлек белән, җәннәт бирелә рәхмәт белән. Ягъни җәннәт гаделлек белән бирелми кешегә. Синең 5 тәңкә садакаң белән җәннәткә керә торган түгел ул. Синең айына тоткан эчкән уразаң белән җәннәткә керә торган түгел ул. Ул җәннәткә тормый. Елна бер ай Рамазан айында ураза тотып, син мәңгелек рәхәтләнеп җәннәттә ашамакчы буласың. Ул бит гадел түгел бит ул. Ул бит гадел түгел. Шуңа күрә ул бирелә Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин Аллаһның рәхмәтенә ирешергә сәбәп була. Менә бу садака да, бу ураза да, бу намаз да һәм калган изгелекләр дә. Шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мин дә Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә керәм ди. Ләкин Аллаһның рәхмәтен алыр өчен гамәл кылырга кирәк, тырышырга кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк. Менә шушы максат, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, фа амма ман агта ваттаqa. Кем бирә һәм тақва була ди, бирә ягъни садака бирә теге, кешегә ярдәм итә, ва саддаqa бил хусна, һәм яхшы әйбергә ышанса ди, фасануяссируху лил юсра. Без аны җиңел әйбергә юлын җиңеләйтәбез ди. Җиңел әйбергә нинди? Дөньялыктагы җиңеллеккә, ахираттагы җиңеллеккә. Аның юлы җиңел була. Әгәр дә кеше изгелек кылса, изгелек юлына басса, аның эше җиңеләя башлый. Аллаһ Тәгалә юлын ача башлый. Кемдер әйтә, намаз уку авыр ди. Андый кешегә сорау бирәсең, син укыганың бармы намаз? Юк ди ул. Каян беләсең авыр икәнен? Андый кешегә авыр. Ләкин намаз укый башласа җиңел. Димәк, изгелекне эшләсәң, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Фасануяссируху лил юсра. Җиңеләйтәм ди. Ва амма ман бахила вастагна, әгәр кеше саран булса, бирмәсә һәм баш тартса ди, ва каззаба бил хусна, һәм яхшылыкка ышанмаса ди, фасануяссируху лил усра. Без аңа авырлыкка юлын җиңеләйтербез ди.
Ягъни тамухка юлын җиңеләйтә бу кешегә. Бу кешегә тормышның начарлыгына Аллаһы Тәгалә юлны җиңеләйтә. Аларга да җиңел була, мөхтәрәм кардәшләр. Сез аптырамагыз. Нишләп, мәсәлән, фәлән кешеләр анда рәхәтләнеп зина кыла, урлый, тегеләй була итә, ришват ала. Нишләп аларны тотмыйлар? Аллаһы Тәгалә аларга җиңеләйтә бу эшне. Чөнки алар моны максат итеп алдылар, шушы юлны. Һәм алар бик җиңел гөнаһ җыячаклар. Бер ришват артыннан, бер взятка артыннан берсе кирип бара, шулай бит инде, бер урлау артыннан берсе кирип бара. Җиңел килә бөтенесе, ишелә, рәхәт, яшәү әйбәт. Ләкин ахыр чиктә урыны аның тәмух була. Чөнки тәмухның юлы җиңеләя бу кешегә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, гамәл кылган кешегә, изгелек кылган кешегә Аллаһ Тәгалә ярдәм итә, җиңеләйтә. Һәм бу җиңеллек ул җәннәт юлы. Моны гамәл кылмыйча без, мөхтәрәм кардәшләр, җәннәткә керә алмыйбыз. Шуңа күрә онытмаска кирәк. Иртә кич безнең шушы теләгебез булырга тиеш, җәннәткә керергә, һәм иртә кич безгә уйларга кирәк. Нәрсә эшли алам? Нинди мөмкинчелегем бар? Хәтта, мәсәлән, иртә белән аяк кием кигәндә. Менә мин шушы аяк киемне җәннәткә керерлек итеп ничек кия алам? Ничек уйлыйсыз? Уң аяк белән. Уң аяктан киясең, шулай бит? Кигән вакытта менә бу әйттереп аяк киемне алып, кагып җибәрсәң бу әйттереп, элек авылда әйтәләр бит, кагалар ие. Хәтерлисезме галошны? Аяк ачыгына киртеп, бу әйттереп, аяк киемен кагалар ие. Шулай кагып җибәрсәң, тагын савап була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай әйткән. Нәрсәгә шулай әйткән? Бер заман аяк киемен кимәкче булганда, бу әйттереп, бер кыш очып килә дә, аяк киеме эченнән чаянны тартып ала. Скорпион. Шуннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, аяк киемегезне кияр алдыннан кагыгыз ди. Эчендә бер нәрсә булырга мөмкин. Безнең җирлектә нәрсә инде ул таш актуаль, шулай бит. Кай вакытта какмыйча киеп куясың? Я салам булай, аякка тыгыла, аякка таш килә. Әле син аны җырак барасы түгел дип ташын чыгармыйча шул килеш китәсең әле тагы. Сезнең белән дә буламы ул шулай? Потому что мин белән дә була ул. Бара-бара аякны авырттыра башлый, анан соң туктап юл уртасында дуррак мин дип тагын аягын анан соң инде кагасың, шулай. Башта ук сөннәтне эшләсәң, проблемасы булмый. Салган вакытта сол аяктан саласың, шулай ук савабы. Ягъни элементар рәвештә һәрбер нәрсәдән без эзли алабыз савапны. Хәтта менә монда мәчеттә утырганда кеше килеп керде икән, менә булай кысылдың икән кешене утыртырга, сөннәт савап була. Ифсаху яфсахиллаху лакум. Киңәегез, урын бирегез, Аллаһ Тәгалә сезгә киңәйттерде. Шушы нәрсәдә хәдистә. Шуңа күрә бу да савап була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуның эчендә һәрбер әйбердән без үзебезгә җәннәткә керергә эзли алабыз мөмкинчелек. Эзләргә кирәк. Эзләгән очракта инде без сөннәт белән яши башлыйбыз, иншааллах. Инде иншааллах русчада сөйләп бетербез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о делах человека. То есть это, конечно же, очень обширное понятие дела человека. А в частности мы говорим о том, чтобы зайти в рай, нужно что-то делать. Ничего не делая, зайти в рай не получится. Дело в том, что рай – это не просто так отдается. Как, например, имущество, которое достается тебе по наследству. Оно достается тебе просто так. Говорят же, у одного миллионера спросили в Америке: как ты разбогател? Он говорит: я приехал в Америку, и у меня, говорит, были мало денег. Я, говорит, начал думать, как разбогатеть. Я, говорит, купил одно яблоко за 25 центов. Некрасивое, немытое яблоко. Я, говорит, его помыл, почистил, говорит, и продал за 50 центов. За 50 центов я купил, говорит, 2 яблока уже, по 25 центов. Помыл, почистил и так далее, говорит, и продал за $1. И что, говорит, так разбогатели? Нет, говорит, дядя умер и оставил мне миллионы, говорит. То есть в этом мире иногда человек может разбогатеть, не прилагая каких-то усилий. Вот так вот просто сверху свалилось. У нас письма счастья раньше были, да? Помните?
на e-mail приходили из Танзании. Умер там кто-то похожий на вашу фамилию, там туда-сюда, оставил там миллионы. Перечислите там $100-200, чтобы мы проверили, может быть, вы его родственник, да? Помните? Не помните? А вам не приходили такие письма? А ко мне пришли. Хорошо, что я до этого узнал, что есть такая разводка. А так бы это... Потому что здесь внутри же есть, теплеется надежда, что где-то в Танзании кто-то оставил тебе миллионы, да? Есть такая надежда. Вот она удача, думаешь. Рай так сверху просто не падает, дорогие друзья. Да, Аллах Тааля давал рай блудницам. Но за то, что они напоили собаку, не потому, что же они были блудницами, правильно? Аллах Тааля дает рай даже тем, кто, например, намаз не читал. Были сахабы, которые вот только что приняли ислам, намаз даже не успели прочитать, а они там пошли сразу на войну и умерли. Но они же там что-то делали. Просто так же не бывает. Аллах Тааля дает рай тем, кто старается войти в рай. Тем, кто хочет войти в рай. А кто не старается, он не хочет. Он просто не хочет, он не верит в рай. Если бы он знал, что есть рай, что есть такое место там и так далее. Вот, как пример, человек хочет переехать в Турцию. Он же все делает, чтобы переехать туда, если он хочет это сделать. Есть, например, вот один раз мне знакомые тут рассказывали. Уехали, говорит, продали, говорит, здесь квартиру единственную и уехали, говорит, в Турцию жить. То есть они хотели там жить, и они что-то для этого сделали. Поэтому, если человек хочет попасть в рай, он тоже должен что-то делать. Так просто не получается, дорогие друзья. Спать сколько хочешь там, да, и жить как хочешь, так не получается. В первую очередь, надо начать со столпов ислама. 5 столпов ислама – это обязательно. Если пророк, саллаллаху алейхи, где-то говорил, что, например, тот, кто умер в четверг, там, ему не будет наказания в могиле. Тот, кто умер в Рамазан, он обязательно попадет в рай. Если вы где-то увидите такие хадисы, то эти хадисы относятся к кому? К тем, кто уже 5 столпов совершает. А то взяли своего деда-алкоголика, который скончался в Рамазан, и ходите, он в рай попал. Он в рай попал. Возможно, Аллах Тааля простит, возможно, он попадет, но пророк, саллаллаху алейхи, не имел в виду этого человека. Он имел в виду мусульманина, который и так 5 столпов делает, но к тому же Аллах Тааля одарил его еще милостью, умер в Рамазан, и поэтому это дополнительной причиной является ли ему, чтобы попасть в рай. Или, например, пророк, саллаллаху алейхи, говорит, грехи человека, говорит, нагружаются на него сверху. То есть ты как будто вот наверху у тебя здесь грехи. Эти грехи, когда ты вот так вот прямо ходишь, они на тебе. Эти грехи падают, говорит, когда? Когда ты делаешь рукух и саждя. Потому что когда так нагибаешься, грехи там не держатся. Груз не держится, груз падает. Это, конечно, символично. Пророк, саллаллаху алейхи, конечно же, он красиво все это описывает. Но просто так грехи не падают же. Иногда люди думают, ой, Аллах меня простит. Но пророк, саллаллаху алейхи, сказал, да, когда ты ходишь вот так прямо, не прощаются. А чтобы Аллах Тааля простил, нужно нагнуться. Не за деньгами нагнуться, а нагнуться надо во время рукух и саждя. И тогда Аллах Тааля простит. Один мусульманин задает вопрос. Это в газету там задает вопрос, с газеты переадресовывают мне. Вот тахарат брать тяжело. Есть ли способ облегчить тахарат? Мусульманин задает вопрос. Он уже берет тахарат, он уже читает намаз. И он ищет облегчение. А пророк, саллаллаху алейхи, говорит, если человек, несмотря на трудности, то есть это холод там и так далее, берет тахарат в совершенстве и моет все органы в совершенстве, то у него прощаются все грехи. То есть пророк, саллаллаху алейхи, знал об этом человеке и сказал, несмотря на трудности, если он берет тахарат, то есть человек,
который хочет облегчить тахарят, он даже не понимает, что ему дает этот тахарят, что дает это омовение. А это же прощение грехов. И человек, который знает, что за это грехи прощаются, что за это будет рай, он будет стараться совершать этот тахарят в совершенстве. Есть ребята, которые сейчас вот приходят, носки свои протирают. В мечети тепло, есть теплая вода, они носки свои протирают. Масих делают. Пророк, когда к Аиша радиаллаху анха пришел один из подвижников и спросил: «О, мама, расскажи-ка, как пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, делал масих, протирание носков, как он делал?» Кожаных носков имеется в виду. Она сказала: «Спросите об этом у Али, радиаллаху анху. Он был с ним в путешествии больше». То есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дома при женах никогда не протирал ноги. Он мыл их. Он мыл, то есть он протирал только когда был в путешествии, было сложно. Мыть лучше, чем протирать. Мыть лучше, то есть когда у тебя есть возможность помыть, лучше помой, чем протереть. А есть ребята, я же говорю, у них даже обуви нет кожаных носков, простые тонкие носки, они протирают эти простые тонкие носки, хотя есть теплая вода, все возможности есть. По фикху это неправильно протирать эти носки. Такие. Да, у них уже нет тахарата по фикху. Но если мы фикх не будем разбирать, а просто возьмем чисто аспект религиозный, человеческий, как бы богобоязненный, ведь за это тебе будет больше награды, чем за протирание. Человек не стремится за наградой. Человек хочет облегчения. Если есть возможность облегчить намаз, он бы облегчил. Он бы облегчил с удовольствием. Поэтому, дорогие друзья, надо начинать, конечно же, со столпов. Без столпов не получится. Просто так, чтобы у тебя простились грехи. Столпы – это шахадат, слова, да, свидетельство, намаз, ураза, закат, хадж. Закат, хадж, конечно, при возможности. А так, ничего не делая, просто думая, что Аллах все простит, это очень опрометчиво. Это было бы несправедливо к тем, кто старается, дорогие друзья. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, это хадис кудси, где Аллах Та'аля говорит: «Ифтаратту алейхи ма язалу абди ятакаррабу илейя бин навафили хатта ухиббаху. Ва ма такаррама илейя абди бишейин ахабба илейя мимма ифтаратту алейхи». Раб не сможет ко мне приблизиться, Аллах Та'аля говорит, если, говорит, он не будет совершать фарз гамаль. Обязательные вещи, если он не будет совершать, он не сможет ко мне приблизиться, говорит Аллах Та'аля. Спросили однажды тоже опять на днях в интернете. Вот, говорит, Ванге, там, Нострадамусу и так далее, вот этим предсказателям кто помогал? Кто им подсказывал? Они же, говорит, будущее знали? Кто им подсказывал? Дорогие друзья, если человек не выполняет фарз, обязательные вещи, то есть он не может быть близок к Аллаху. А если он не близок к Аллаху, Аллах не будет ему помогать. Значит, здесь вопрос однозначный. Им помогал шайтан. Это не дар от Аллаха, это не Божий дар. Это шайтан помогает таким людям, предсказателям колдуна. 100%. Потому что Аллах что сказал? Человек не сможет ко мне приблизиться, если он не выполняет обязательные вещи. Намаз не читает там и так далее. Но если, говорит, человек будет совершать добровольные вещи, нафили, то я полюблю его, говорит Аллах Та'аля. А кого Аллах полюбит, он называется вали, этот человек. Ваулия. Вали. Валиуллах. Значит, кого Аллах Та'аля может полюбить? Кто выполняет фарзы и кто выполняет дополнительные нафиль, добровольные вещи. Вот тогда Аллах Та'аля помогает, приближает в этом мире. Это все опять дела, дорогие друзья. Просто так любимчиком не становится. Просто так. Значит,
заслуживаю. У нас в исламе человек может достичь уровня аулия. Человек не рождается с этим, он достигает. Как? Любой может это сделать. Благодаря деяниям старания. Пожалуйста. Также Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ас-сауму джуннатун». То есть ураза, пост – это щит. Про уразу мы вот в Рамазан много рассказывали. То есть ураза – это тоже деяние, благодаря которому ты можешь заслужить милость Аллаха и его рай. Без этого никак. Придется поголодать. Не получится так, что ты ничего не ел там и так далее. Вообще, нафиль, ураза, вот сейчас у нас очень актуально, да? Мы вот говорили с вами про дополнительное поклонение, нафиль поклонение. Сейчас это очень актуально, очень нужно. Например, Пророк саллаллаху алейхи сказал: если человек будет держать 3 дня уразы в месяц, это минимальный нафиль, обычно в середине месяца держит, то Аллах Тааля очистит его сердце. От чего? От злобы, ненависти, зависти и тому подобных вещей. Вот вы часто спрашиваете меня, как вот избавиться от этого? Как сделать так, чтобы не злиться, любить людей там и так далее? Вы спросили? Альхамдулилля, я вот вчера нашел ответ. Вы спросили давно, уже спрашивали. Альхамдулилля, Аллах Тааля дает ответ. И вот вчера буквально натыкаюсь на хадис, где сказано: если человек будет держать 3 дня уразы каждый месяц, Аллах Тааля избавит его сердце вот от этих вещей. Оказывается, это все просто. А когда вот человеку приходишь, и к имаму приходит и спрашивают: хазрат, как избавиться от гнева? А ты теряешься. Как избавиться? Я сам псих. Да? Мне тоже интересно. Как от этого избавиться, тем более в наше время? А есть, оказывается, вот очень действенный метод. Поэтому это щит, дорогие друзья, ураза, что Рамазан, что нафиль ураза, который защищает нас от плохого, даже в нашем характере. Также Пророк саллаллаху алейхи говорит про садака. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ас-садакату тутфи'уль хати'ата кама ютфи'уль ма'у ан-нар». Садака стирает грехи, как вода тушит огонь, говорит Пророк саллаллаху алейхи. Как вода тушит огонь. Поймите, что наши грехи для нас – это как огонь. Они пожирают нас изнутри и снаружи. Изнутри пожирают сейчас в этом мире наши грехи, а снаружи будут пожирать в судный день. Поэтому, чтобы не было вот этого наказания, ни внутреннего, ни внешнего, Пророк саллаллаху алейхи сказал: давайте садака. Опять действие. Просто так не получается, все равно приходится дать садака. То есть просто так не получается ничего не давать. В рай войти. Надо в любом случае давать садака. Также, дорогие друзья, очень важно из дополнительных дел, которые мы можем совершить, это ночные намазы. Это ночные намазы. Ночные намазы, тахаджуд намазы называются у нас. После ясли намаза до утреннего можно читать тахаджуд намаз. Мы с вами уже как-то говорили об этом, я напоминаю. Ночной намаз очень важный намаз для богобоязненных людей. Потому что Аллах Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим, инналь муттакина фи джаннати ва уюн. Богобоязненный, говорит, в раю, и в наслаждениях. Ахидина бима атахум раббухум, иннахум кану кабля залика мухсинин. Они берут то, что им дал их Господь, потому что они были хорошими до этого. То есть делали благие дела. Не просто так. Как становится богобоязненным? Делая хорошие дела. Значит, опять действие мы видим. Кану калиля миналь лейли яхджагун. То есть, какие хорошие дела они делали? Мало спали ночью. Калиля миналь лейли вабиль асхарихум ястагфирун. А на утром, перед утренним намазом, они делали истигфар. То есть, они вставали последнюю треть ночи, проводили в поклонение и перед утренним намазом делали зикр, истигфар и читали Коран. Инна Кур'ан аль-фаджри кана машхуда, потому что утренний Коран, чтение утреннего Корана, на него есть свидетели.
на этой земле есть ангелы, которые здесь на вахте работают. Они спускаются, одна группа, другая группа поднимается. Одновременно они находятся во время утреннего намаза и во время икинды намаза, гаср намаза. Одни спустились, другие еще не поднялись. И вот человек, который застает утренний намаз, или в зикре, или в Коране, да, ожидание предрассветного часа, обе группы ангелы видят его в этом состоянии. Что он читает Коран, что он делает истигфар, что он встал на утренний намаз. И обе группы ангелы записывают, как свидетели, этот человек богобоязненный. Ночами не спит, и он на утренний намаз встает, и вот эти благие дела делает. Поэтому, дорогие друзья, это опять-таки дела. Вот эти все вещи сахабы, ради Аллаху анхум, стремились сделать. Они знали тайну всего этого, секрет всего этого. И старались побольше собрать таких благих дел. Они внешне, возможно, от нас не отличаются. Может быть, внешне они даже не очень красивые. Вот как вы думаете, вот вы все здесь красивые люди, да? Вот Али, ради Аллаху анху, как он выглядел? У него была борода, которая покрывала всю его грудь. Вот такая у него была борода. То есть она не так вот росла, не вот так, как у нас. Она вот так вот в стороны вот так вот уходила, и вот так покрывала его грудь. Вот такая борода у него была. Если сейчас такой человек зайдет сюда, вы что скажете? Вы скажете: ваххабит, побрейся туда-сюда. Он вот так выглядел. Его рука, у него вот здесь вот предплечье, да, вот эти вот места, вот его здесь были одного размера. У него была вот такая толстая рука. Он был очень сильный, очень мощный. Али, ради Аллаху анху. Очень сильный был. Такой человек у нас сейчас, он сильный, но некрасивый. Сейчас метросексуали в моде. Да? Такие. Прилизанные, начесанные туда-сюда, такие, да? То есть внешне эти люди бы вас удивили. А внутри они другие, дорогие друзья. Внутри они другие были. Поэтому мы не должны сейчас смотреть на их внешность. Хотя это нас очень интересует. Мы должны смотреть на их внутреннее состояние. Какое оно было, к чему они стремились, чего хотели, что делали. Вот это наша цель, дорогие друзья. Если мы хотим войти в рай. Если нет, то можно жить и дальше. Так же без проблем. Аллах Тааля и эту нам обеспечит. Но уже в ахирате мы многое потеряем. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.